Кадерле дуслар, без Казан Кремлендә, Эрмитаж Казан үзәгендә биредә Иң Фатлан сәяхәте дигән мәшһүр күргәзмә ачылды. Бу күргәзмәнең концепция нигезендә Аббасидлар халифатыннан чыккан илчилекнең ура юллар үтеп, Идел буена килү юлында һәм аның тирә-ягында яшәгән халыкларның, кабиләләрнең тормыш көнкүрешен, шулай ук аларның матди һәм рухи багланышларын һәм уңышларын күрсәтү идеясе ята. Менә шушы Багдад илчилегенең сәркәтие булган Иң Фатлан үзенең ватандашларына дип юлда күргәннәрен теркәп язып барган. Большевиклар Россиясыннан качып китеп чит илгә барып сыенырга мәҗбүр булган Зәки Валиди Иранда 1923 елда шушы язмаларның иң тулы вариантын табып, аны фәнни әйләнешкә керткән. Дәүләт Эрмитажы җитәкчесе Петровский шушы язмаларын нигез итеп алып, коллегалары белән барлыгы 10 музейдагы экспонатларны бер урынга туплап, шушы күргәзмәне ачып җибәргән. Биредә 8-12 гасырларга караган 500дән артык экспонат тупланган. Күргәзмә Иң Фатлан үткән юлны шәрехләгән карта схема белән ачыла. Алар Багдад шәһәреннән чыгып, Саманидлар дәүләтенә җитеп, Урта Азиядагы данлыклы Бухарада булып, кышны Амударья елгасы буендагы хәзергечә әйткәндә Гуржан шәһәрендә уздырып, 1992 елның март башында Урта Илгә таба юл алалар. Аларның юллары ул вакыттагы Ефәк юлының бер өлеше булган караван юлы, Урта Азиядан Идел буена һәм Уралга таба бара торган юл була. Һәм шушы юлларында күп кенә төрки халыкларны, угызларны, печеникларны, маджарларны үтеп, аларның җирләрен үтеп, алар Идел буена барып җиттеләр һәм май аенда бу Юшып килүче дәүләтнең җитәкчесе 60 илтибар белән очрашалар. Аббасидлар мәмләкәте ул заманда иң көчле, экономик яктан иң нык дәүләтләрнең берсе була. Биредә яндырылган кирпечтән күп катлы биналар төзиләр. Аларның һөнәрчеләре зур уңышларга ирешә һәм аларның товарлары дөньяның төрле төбәкләренә тарала. Бер вакытта алар яңалыкка омтылган булып өйрәнергә тырышалар. Әйтик, менә биредә ясалган кәсә ул Кытай йогынтысында Кытайдан килгән фарфорны эшләү технологиясын белмичә, шуңа охшатып ясалган кәсә. Һәм инде алар гомумән алганда Кытайның йогынтысы бигрәк тә ялтыравыклы, глазурлы савыт-саба ясаганда, шулай ук аларны яшел һәм инде башка җите төсләргә буяганда бик ачык күренеп тора. Бу витринада ул заманның сәнгать әсәрләре куелган. Шул ук менә бу сөрмә савыты, шишә, башка буенча әйткәндә косметика өчен күбрәк кулланыла торган һәм башка төрле савытларны эшләү технологиясе бүген югалган, ягъни бүгенге осталар бу рәвешле итеп пыяладан әйберләр ясый белмиләр. Бу витрина ислам диненең шәһәр мәдәнияте дине һәм инде шәһәрдә комфортлы яшәү өчен шартлар тудыруны алга сөргән дин икәнен күрсәтеп тора. Биредә куелган чиләкләр, ләгәннәр, башка көнкүреш әйберләре, шулай ук менә җылыткычлар, аларның зур завык белән эшләнгәнлекләре шул хакта сөйли. Күргәзмәне оештыручылар ничек итеп яктаткычлар эшләү технологиясын ачарга тырышканнар. Биредә һөнәрченең пеше сурәтләнгән, аның формаларны киптерергә куя торган җайламасы куелган. Менә мондый зур савытлар, хумнар һәр хуҗалыкта булган дип әйтергә кирәк. Ул ярмалар саклау өчен дә, су яисә инде май саклау өчен дә уңай булган. Менә биредә мондый куелган урыннарында, базарда шуның өстендә калак куеп теләгән кеше аның өчен дә татып карый алган. Ә инде сыйыклык
салынган булса, бердән аны агзаларга мөмкин булган. Бу якта ризык пешерү өчен казан куелган. Биредә аның капкачы игътибарны җәлеп итә. Чөнки Идел буе Болгар шәһәрләрендә мондый капкачлар тагын да зурраклары һәм кечерәкләре күп табыла. Ягъни Урта Азия төбәгеннән килгән мөселманнар Идел буе шәһәрләрендә күпләп кварталлар булып яшәгәннәр. Алар Идел буендагы шәһәрләр төзелешенә мөселман шәһәрләре төзелешен моделен керткәннәр һәм шәһәр инфраструктурасын булдыруда зур роль уйнаганнар. Менә мөселман Ирандагы һәм Ирактагы шушы чүлмәк савыт саба ясауның тагын бер үзенчәлеге, ул да булса савыт сабаларга төрле теләкләр язу. Менә бу стендта шушындай үрнәкләр язылган, савыт сабалары куелган. Фотларның язмалары Урта Азиядан башланып китә. Һәм менә галимнәрнең фикеренчә, ул Амударья елгасын шушындай көймәләрнең берсе белән кичкән булырга тиеш. Рун язуы белән язуы булган көнкүреш әйберләре күп табылмый. Менә биредә шундый кыйммәтле экспонатларның берсе куелган. Укуларына караганда биредә кичә кызым киленгә бүләк дигән язу бар аның тоткасында. Хәзер канатына караган бу күпшенга тулы бер сюжет ясалган. Биредә ике бер туганның ауга чыгып, кошлар атуы һәм аның иң күп кош аткан кешегә бүләк бирелү турында сюжет ясалган. Билгеле булганча, бу заманда гарәп дирхемнәре бөтен дөньяда валюта роль уйнаганнар. Чөнки күчмәннәр һәм күп кенә халыклар сәүдәне әйбер алышып үткәргәннәр. Ә инде күп кенә дәүләтләр, мәмләкәтләр шушы дирхемнән күреп үзләренең акчаларын сага башлаганнар. Әйтик, менә шушы имляның һәм культураның аралашуы, алмашуы хәзердә сугылган кайбер акчаларда күренә. Аларның беренче юлы язылган урын белән, калган ике юлы гарәп язу белән язылган. Әйтергә кирәк, ислам динен кабул иткәч, болгарлар да Болгар шәһәрендә һәм Суварда акча суга башлыйлар. Бу витринада безнең коллегаларыбыз Самара археологлары тапкан материаллар урнаштырылган. Шилов каберлегендә алар түгәрәк калканның кырыен биси торган сөяктән эшләнгән материаллар таптылар. Һәм аның кыйммәте шуннан гыйбарәт, биредә ул замандагы сугышчыларның киемнәрен, коралларын, аларның шәһәр стенасы артында качканнарын, шулай ук инде ауга баруларын күрергә мөмкин. Юртта ул угызлар кабиләләре союзына һәм инде печенеглар кабиләләре белән бәйле рәвештә куелган. Билгеле булганча, угызлар аларның кешеләр Якуб дип аталган. Алар Тәңрегә табынганнар, күчмә тормыш алып барганнар. Һәм шул сәбәпле аларның табылган әйберләрнең күбесе курганнарда, ягъни каберләрдә табылган материаллар. Руслар дип ул вакытта славяннарны буйсындырып, Киев дәүләтенә нигез салган Скандинавиядан килгән халыкларны атаганнар. Алар көймәләрдә, ладьяларда йөзгәннәр. Менә шул сәбәпле шушы культура вәкилләренең көнкүрешен, коралларын чагылдыру өчен менә бу экспонатларда аларның кораллары бирелгән. Билгеле булганча, һәр русның хәнҗәре, кылычы һәм балтасы булган. Руслар яхшы сугышчылар түгел, алар тәбәнәк аслы көймәләре белән диңгездә дә, елгаларда да бик оста йөзгәннәр. Һәм менә биредә шушы көймәләрдән материаллар урнаштырылган. Бу күргәзмә безнең өчен яңа дөнья ача.